югары культура, профессиональ культура бары тик шәһәрләрдә генә барлыкка килә ала. Без бит инде шактый кеше симфонияларны, операларны бик өнә бетермей. Бәлки без беренче раз, чөнки без аңа өйрәнмәгән. Күбрәк безнең илә һәм шуларның вариациялары. Авылда мәсәлән опера театрларын күрү мөмкин түгел. Анда художникларның, хәтта табигатны тасвирлаучы художникларның да эшләр эчендә урын яки мөмкинлек юк. Музейларның, зур музейларның булуы да һәм академия наукларының урнашуы да авылда мөмкин түгел. Фактически, ул вакытта бер татар кешесе калдырылмаган булган шәһәрләрдә, Казан ханлыгының инде. Бу китерә билгеле безнең халыкның авыл халкына әверләүе. Нишләп безнең татарның шундый халыкның Европа һәм рус, аеруча 19-нчы гасыр рус культурасына хас булган дахилары барлыкка килмәгән икән дибез икән, бу шуның нәтиҗәсе булып тора. Авыл средасы, шушындый мөхит культураны икенчерәк якка бара. Культурның шактый төшүендә югары классның, акчалы, бай классның юкка чыгуы белән дә бәйле. Югары культураны алар заказ бирүчеләрдә, югары культура әсәрләренә, чөнки акчасыз бер нәрсә дә язучының да, ниләрендә һәр вакыт, әгәр дә аларны менә шигырь языгыз, иртәгә басу сөрүгә чыгарбыз дигән дип булмый бит. Һәм аларны билгеле ашатырга, эчетергә, яшәтергә кирәк. Шуның өчен заказны бирә югары катлам. Шулык феодал катлам билгеле беренче ратта аны үзләштерүче катлам. Ул грамотлырак катлам. Европада беренче чуен кыйган, әллә инде математик ачышлар ясаган, астрономик ачышлар ясаган халыкның билгеле культура ул яктан караганда, шушы ясылыкта караганда түбәнәя.